В этом году, знаете, исполняется уже 25 лет, как Республика Корея Южная поддерживает дипломатические отношения с Россией, установила их, потому как их с Советским Союзом не было. К сожалению, две республики у нас еще пока живут независимо друг от друга, но мы верим, что это одна единственная страна. Мои дорогие, я вас учу. Bu bir kızık resim, kızık teknika işlengen. Bu koreyski kağazı, bu kağaz koreyski tutovnik degen ağaçtan yasala. Ol bek uzun degen şunni, bana şunday uzun. Наносится лак, специально корейский лак. Шул лак üstüne ine bilen особая техника, художникның особая техника. Ol секрет, әйтми ул аны. Выдавать та әйтми. Ул ine bilen алтын порошоктан ул тишеп утырта менә шул порошокны. Шуның өчен карагыз әле, төсе җир төсе, как будто bu вселенная, җир төсе, дөнья төсе. И алтын порошок ул безнең обществобыз, безнең халыгыбыз. И монда узак карагач, ул как будто бы андан чыга. И шуның өчен бу рәсем получается как 3D. Отдельно вселенная и отдельно мироздание. Тормыш отдельно. Монда инде туқымада, махсус туқымада, махсус ысул белән башкарылган эшләр. Монда да шулай ук бер халаттан икенче халатка күчеш. Монда традицион, менә әйтмик бая Мисыр язмасы дип, Мисырның ярлыклары дип, свитоклары дип, әйме? Мисыр кагазлары дип. Менә монда да шул Мисыр язмалары хатırlaткан язмалар һәм истә Кореяның орнаменты. Менә карагыз әле күрсәгез бу орнаментка. Монда искиткеч бер әйбер. Бу безнең татар читекләрендәге орнамент бит. Менә ничек итеп шуш орнамент Корея, Кытайдан менә шушы беренче шарк цивилизациясеннән безгә кадәр килеп җиткән. Бу туганлык җепләрен күрсәтеп тора дип әйтергә буламы моны? Әлбәттә, чөнки менә сез музыка тыңладыгызмы, Корея музыкасын? Менә мин елап утырдым. Чөнки ул музыка безнең күңелебезгә шул кадәр ни килә, менә хуш килә, шул кадәр якын. Чөнки без бер цивилизация, без бер рух адәмнәре. Шуңа күрә бу күргәзмә минем күңелемә бик тирән тәэсир итте.